Махаббат сыры, нигә бу күкләр зәңгәр, нигә сары икән бу бәбкәләр, ник кайнар кояш, нигә салкын ай, ник кычыткан авыртыра шулай. Әйт әле әни, кая китәләр, бик картайгач бабайлар, әбиләр. Әйт әле әни, кая китәләр, бик картайгач бабайлар, әбиләр. Нигә әни пешерә ул ялкын, нигә җәйдә җылы, кышын салкын, ник бу абый безнеңчә сөйләми, нигә этләр урманда яшәми, бу кибеттә нәрсәләр саталар, ник төннәрен йокларга яталар, каян кайта бу кошлар яз көне, кем зәңгәргә буяган бу күлне. Син кушмасаң мин чыкмам уйнарга, тик әнием бер кайчан картаймый. Син кушмасаң мин чыкмам уйнарга, тик әнием бер кайчан картаймый. Нәрсә яхшы була, нәрсә начар, кай тарафка иде, кайсы юллар, һәр сорауга җаваплар бирелгән, тик әниләр барысын да белгән. Әйт әле әни, нигә кешеләр кай чакларда бер ялгыз яши?